Юраты зашичмайялым. Будо, иркалым. Чаваш челги бурчухне, тенже путмейн. Кодам умелись, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез? Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгінгі тапшу халыкара балаларны яклау көне. Әлеге көннең максатлары, киләчәк буынны тәрбияләүдәге үзенчәлекләр һәм сабыйларның ихтыяҗ теләкләре хакында. Балаларда, фәкать балаларда ышанычы туган илемнең. Аңы, назы, нуры, ай кояшы, бар өмете дөнья җиремнең. Җәйнең беренче көнендә җир шарында иң матур һәм иң якты бәйрәмнәрнең берсе халыкара балаларны яклау көне билгеләп үтелә. Ул 1950 елдан башлап дөнья күләмендә билгеләп үтелә. Әлеге бәйрәм турындагы карар 1949 елның ноябрендә Хатын-кызлар халыкара демократик федерациясенең махсус сессиясендә кабул ителә. Шуннан бирле ел сайын 1 июньдә бөтен дөнья әйтерсеңлә әкияти мөгъҗизага күмелә. Халыкара балаларны яклау көне җәмәгатьчелекнең игътибарын балаларга кагылышлы проблемаларга юнәлтүне максат итеп куя. Чөнки үсеп килүче буын ул безнең алдагы өметебез, шулай ук илебезнең дә киләчәге. Гаиләне сөендереп һәм бәхетле итеп дөньяга килгән һәр бала әти-әнисенең ихлас яратуын, ярдәмен тоеп, туганнарның әйбәт мөнәсәбәтен, игътибарын күреп үсәргә хокуклы һәм мохтаҗ. Балалар тормышыбызның бар мәгънәсе һәм илһам чыганагы. Аларның мәрхәмәтле, кешелекле һәм иң мөһиме сәламәт булып үсүенә ата-аналар, балалар бакчасы, мәктәп, гомумән җәмәгатьчелек бурычлы. Балалар бездән яхшылык һәм игелекле гамәлләр көтәләр. Алар безнең ярдәмгә кайгыртуга мохтаҗ һәм безгә тулысы белән ышаналар. Аларның киләчәге без өлкәннәр кулында. Шуңа да балаларның ышанычын югалтмыйча, өметләрен аклау бик мөһим. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында инде 5 ел дәвамында сәламәтлеге шикләнгән балалар өчен Мөгъҗиза театр студиясе уңышлы эшләп килә. Биредә Даун синдромы, ДЦП диагнозлы балалар сәхнә серләрен үзләштерәләр һәм шушы көннәрдә тамашачыга зур премьера тәкъдим итәчәкләр. Без инде 5нче елыбызны эшлибез әлеге балалар белән. Әлеге дәресләрдә инде без әлбәттә өйрәнәбез иң беренче чиратта татар теленә. Даими сөйләшү кирәк, чөнки спектакльләр бездә татар телендә булуга басым ясала дип әйтик. Шуңа күрә без инде 3 укытучы, ул да булса Татарстанның халык, Россиянең атказанган артисты Зөфәр Харисов, һәм инде Татарстанның атказанган артисткасы Гөлназ Нәүмәтова, безнең Гөлназ апабыз дип әйтик, именно сәхнә теленең, сәхнә сөйләменең барлык менә шул дәресләрендә ул бирә дип әйтик. Ул өйрәтә һәм инде әлбәттә татар телендә бөтен җөмләләрдә булган басымнарга да инде бик күп әһәмият бирелә. Һәм инде ул дәресне дә әйтик бер аерым татар теле дәресе дип алсак та дөрес булыр. Мин үзем сәхнә хәрәкәте, русча әйткәндә пластик өйрәтәм. Мөгъҗизалы балалар тамашачыга Нәнни принц әсәрен күрсәтәчәкләр. Спектакльнең режиссеры Зөфәр Харисов. Әсәр тамашачыга ни турында җиткерергә тели? Biz үзебез кулга ияләштергән кешеләр өчен җаваплы дигән фикерне җиткерә һәм иң мөһимен күз белән күреп булмый, бары йөрәк кенә сизгер, йөрәк белән генә аңлап була дигән мәгънәне бирә. Һәм инде мин үземнән дә шундый әйбер истәдем монда. Разил Вәлиевнең тәрҗемәсе бу әсәр. Мин шу инсценировканы шул тәрҗемәдән алдым. Кешеләр бер-беребезгә, бигрәк тә балаларга карата игътибарлырак булсак иде. Без бит кешеләр дигән мәгънәгә шушы сүзне, шушы бәләкәй принц аркылы, шушы балалар аркылы тамашачыга җиткерергә теләдем. Театр студиясына йөрүче балалар үзләре дә, әти-әниләре дә бик канәгать. Шулай булмыйни. Танылган артистлардан дәресләр алалар, аралашу даирәсе дә бар. Данлыклы Кәрим Тинчурин театр сәхнәсендә чыгыш ясау үзен итара. Бер шигырь сөйләп, Татар конгрессында беренче урынны алдык тагын. Ул Юксия Бүлегенең әниләр турында шигыре.
Һәм шуннан соң Люция апа безнең видеоны күреп инде, ничек бала белән занимация итәсезме, кайларга йөрисез дип әйтте дәген. И ул безгә менә шушы театрга чыгарга ярдәм итте. И аның ние буенча без шушында килеп тәктек беренче тапкыр. И менә 3 ел шушында занимация итәбез, шөгыльләнәбез. Балалар да сөенечләрен яшерми. Мин шигырьләр сөйләргә бик яратам. Сәхнә теле дәресләре шуй күңелемә хуш килә. Студияда тәрбияләнүче балалар төрле бәйгеләрдә дә катнашырга өлгерә. Әле май уртасында гына вокал, нәфис сүз кебек номинацияләрдә катнашып, дәрәҗәле урыннар да яулаганнар. Мин бу спектакльдә эшлекле кешене уйныйм. Ул бик җитди кеше. Аның эше йолдызлар санау. Ул йолдызларны саный, бөтен эш күрми. Монда принц кызыксынса, ул аңа ничек бик тиз җавап та бирми, ул гел үзенең эшендә кайный. Абый апаларыннан күреп тә мөгъҗизага килүчеләр бар. Биредә алар дуслар таба, үзара аралашып яши. Король каршында авыз ачып иснәү безнең итагать кагыйдәләре белән тыела. Мин сиңа иснәмәскә әмер бирәм. Гафу итегез, мин бик озак юлда булдым. Бөтенләй йокламадым. Алай булгач, мин сиңа иснәргә әмер бирәм. Әти-әниләр гадәттә балалар хакына яши. Аларны мәрхәмәтле һәм кешелекле итеп үстерергә тырыша. Балалар без өлкәннәргә ышана, без аларга кирәк. Алар бездән башка яши алмый. Баланың елмаюын һәм шатлык тулы күзләрен күрү, аның уңышка ирешүен ишетү, киләчәк хыяллары турында фикерләрен тыңлау һәм киңәшләр бирү һәр ата-ананың зур бәхете. Балаларга ныклы белем һәм тәрбия бирү өчен безнең республикабызда уңай шартлар тудырылган. Заманча төзелгән балалар бакчалары, мәктәпләр ныклы белем һәм тәрбия бирә. Ә сәнгать мәктәбе, төрле спорт оешмалары һәр баланың сәләтен үстерергә, тормышка әзерләргә ярдәм итә. Милләтне үстерү балаларның талантларын үстерүдән башланырга тиеш. Чөнки шәхесләре белән дан тоткан милләт кенә дөньяга таныла ала. Балаларның талантын ачуда сәнгать мәктәпләре, даими эшләп килүче түгәрәкләр, иҗади оешмалар һәм укытучыларның өлеше зур. Нәниләр һәр нәрсәне йотылып, тирән кызыксыну белән өйрәнәләр һәм тиз үзләштерәләр. Мәсәлән, музыка сәнгате элек-электән үк татар халкында шәхес тәрбияләүдә зур көчкә ия булган. Мондый тәрбия баланың физик һәм рухи үсешенә дә уңай йогынты ясый. Музыка ритмнары астында атлау адымнарның җиңел һәм дөрес булуына, гәүдәне дөрес тотуга уңай тәэсир итә. Җырлаганда балаларның сулыш юллары киңәя, тавышы ныгый бара. Музыка сәнгате кебек үк рәсем сәнгате дә бала тәрбияләүдә зур роль уйный. Белгечләр балаларны яшь ярымлык вакытта ук рәсем сәнгате белән таныштыра башларга киңәш итә. Сабый төсләр чагылышын сиземләргә һәм рәсемнәр карауның мавыктыргыч шөгыль икәненә төшенергә тиеш. Рәссам күнекмәләре шәхес буларак формалашуга да зур йогынты ясый. Бала үзенең иҗат җимешен башкаларныкы белән чагыштыра, мактау сүзләре ишетә, үз-үзен бәяли, коллективта эшләргә өйрәнә, үз эшләре белән аралаша, фикердәшләрен таба. Иҗат белән шөгыльләнгән балаларда баш миенең ике як ярымшары да тигез үсеш ала. Димәк, ул иҗади яктан да, теоретик яктан да уйлап эш итәргә сәләтле булып үсә. Туган телгә карата мәхәббәт бишектән, гаиләдән һәм балалар бакчасыннан башлана дибез. Казаныбызда милли рухта тәрбияләүче бакчалар шактый. Мирас шундыйларның берсе. Бирдә татар, инглиз, рус һәм гарәп телләрен өйрәтү белән бер рәттән дини тәрбия дә бирелә. Беренче карашка бу мәхәббәт йортны балалар бакчасы дип башыңа да китермәссең. Мирасны оештыручы, аның җитәкчесе Айсылу Гарипова аны эко-бакча буларак күз аллаган һәм милли дини кыйммәтләрне беренче урынга куйган. Безнең төп максатыбыз ул ирекле, зәвыклы, тапкыр һәм татар телен белүче шәхес тәрбияләү. Без үзебезнең татар телен, туган телебезне саклау буенча бик зур өлеш кертәбез. Ата-бабалардан килгән гореф-гадәтләрне саклап, шул уен, милли уеннарны уйныйбыз.
Әлбәттә, иң беренче тәрбия ул гаиләдән килә. Безнең әйткәнемчә, әти-әниләребез бик милләтпәрвәр әти-әниләр, чөнки алар үзләренең менә шу татар телен саклау мәсьәләсен үзләре генә эшләп калмыйча, безнең бакчага алып киләләр һәм безгә әйтәләр, татар телен өйрәтик әле дип. Без менә ике яклап алып барабыз бу эшне. Балалар бакчасы да бер яктан һәм бер яктан әнидә. Шушы ике яктан булган очракта гына татар телен саклап калу әйбәт була, мөмкин була. Балалар бакчасының бизәге һәм төп үзенчәлеге дип аның шәхси зоопаркын атарга буладыр. Бирдә тәрбияләнүче нәниләр саф һавага чыккач куян, кәҗәләрне ашаталар, ташбакаларны күзәтәләр, тиздән понилары да булачак. Сабыйлар һәм хайваннар арасында элемтә булдыру ни өчен кирәк? Балалар хайваннар белән алар мөгамәләне яхшырткан очракта алар әхлакый яктан да бик тәрбияле булалар. Чөнки бездә әле ислам дине буенча дагы дини тәрбиядә бар һәм менә шушы хайваннарны караганда алар инде үзләренең мөнәсәбәтләрен хайваннарга, аларның ничек яратырга кирәклеген беләчәкләр. Алар аннан соң алар үзләрендә дә, өйләрендә дә шул куяннарны, ташбакаларны, алар попугайлар алалар әйме. Аларның үзләренә дә кызык. Балаларга нәрсә кызык, шуларны без инде кулланып, аларны тәрбияви яктан менә шулай итеп тәрбияләргә тырышабыз. Без балаларның уникальлегенә игътибар итәбез һәм менә шу уникаль якларыннан чыгып, аларны педагогик яктан дөрес итеп тәрбияләргә тырышабыз. Бу бакчада өйдәге шәрәхәт, авылдагыча иркен, әбиләрдәгечә күңелле. Барлыгы 4 төркем эшләп килә. Тәрбиячеләр горурланып сөйли. Иң нәниләрнең дә беренче сүзләре туган телендә бит. Зураклары инде рәхәтләнеп шигырьләр сөйли. Безнең Гали бигрәк тату кәҗә белән әнә кәҗә карап тора тәрәзәгә. Кәҗә Гали аны пешән белән кунак итә. Кәҗә рәхмәт укый сакалын селкетә. Хайваннардан тыш биредә әле яшелчә бакчасы да бар. Балалар биредә су сибә, чисталык саклый, озакламый түтәлдән өзеп, кыярлар да ашый башларлар. Ничә яшь сиңа, Мәликә? 5. 5. 5,5. Син инде күптәннән йөрисең бу бакчага? Әйе, 4 яшьтән бирле инде. 4 яшьтән бирле инде. Биредә бая кәҗәләр дә ашаттыгыз, пәрәмәчләр дә пешердегез. Сиңа бакчада иң ошаганы ни? Кәҗә. Ни өчен? Чөнки ул актыста. Яшь буынга милли тәрбия бирүче мондый бакчаларга ихтыяҗ зур. Балалар санының күплеге шул хакта сөйли. Кәҗә ашатырга, су сибәргә шатланып йөгерүче балаларга карап, аларның бәхетле балачакларына сөенәсең. Без дә мираска бары уңышлар гына теләп калабыз. Балаларны сәнгать ярдәмендә тәрбияләү турындагы фикерне дәвам итсәк, музыка, рәсем сәнгате белән бер рәттән театр сәнгате дә балаларның иҗади фикерләү сәләтен ачарга ярдәм итә. Сөйләм телен байыта, эстетик һәм әхлакый тәрбия бирә. Спектакльләр уйнау балаларның хәтерен һәм игътибарын үстерергә ярдәм итә. Театр сәнгатенә керешү нәни вакытта курчаклар белән уйнаудан башлана. Әлеге уеннар вакытында баланың сүз байлыгы арта, аваз культурасы, интонацияле сөйләү тәрбияләнә. Курчаклар аша алар үзләренә роль сайлый. Әлеге рольләрне уйный-уйный бала әкият дөньясына кереп китә. Балалар бакчасында, мәктәпләрдә театраль тәрбиягә шактый урын бирелсә дә, әлеге юнәлештә профессиональ тәрбия алу өчен махсус иҗади берләшмәләргә, түгәрәкләргә йөрү зуррак нәтиҗәләргә ирешергә ярдәм итә. Киләчәктә режиссер, артист кебек профессияләр сайларга теләүчеләр өчен дә бу беренчел әзерлек булып тора. Балаларның сәләтен талант дәрәҗәсенә кадәр үстерү зур сабырлык, көч һәм тырышлык сорый торган хезмәт. Бала чакта алган белемнәр кешене гомре буе озата бара. Шуңа да балалар тәрбияләүгә аеруча да игътибарлы булу зарур. Баланың аңы үсү, белеме арту, чын барлыкны танып белүе һәм зур хәрефтән кеше булып тәрбияләнүе аның туган телен яхшы белүенә бәйле. Милләткә карата ихтирам хисләре тәрбияләгәндә милли мирастан файдалану аеруча да мөһим. Ул баланың телне үзләштерүендә бер корал булып тора. Балага кичкенәдән милли тәрбия бирү чыннан да мөһим гамәл. Үзенең кемлеген, нәселен, ата-бабалары тарихын, үткәнен белү өчен дә кешегә телен белү кирәк. Теле юкның иле юк дип юкка гына әйтмәгәннәрдер. Башка милләтләрне яхшырак аңлар өчен дә үз телеңне, милләтеңне яхшы белү мөһим. Сәнгати тәрбия белән бер рәттән дини тәрбия дә балаларны олы тормышка әзерләүдә зур роль уйный. Кайбер мәктәпләрдә әхлак түгәрәкләре, шулай ук мәчетләрдә дин әхлак дәресләре укытыла.
Әхләкленең күлмәге сәдәпле, үзе матур гадәтле диләр. Әхләк кануннарын аңына сеңдергән балаларга бу тормышта үз юлларын табу җиңелрәктер. Балалар безнең киләчәгебез дип еш кабатлыйбыз. Тик бу сүзләрне күпме генә кабатласак та артык булмас кебек. Киләчәгебез ышанычлы, тырыш, дөньяны яратучы кулларда булуы бүген балалар тәрбияләүдәге тырышлыгыбыздан тора. Балаларны мәдәни яктан тәрбияләү дә бик мөһим. Казаныбызда моның өчен сәнгать мәктәпләре җитәрлек. Теләгән юнәлешеңне сайлап алып, рәхәтләнеп шөгыльләнергә була. Безнең Казан шәһәр филармониясе Чулпан мәдәният йортында урнашкан һәм инде без Казан шәһәр филармониясе куенында. Менә шулай без 3 елдан артык балаларга төрле юнәлеш бирәбез. Инструмент ягыннан безнең төрле уен коралларында балалар уйнарга өйрәнәләр, бию ягыннан, шулай ук биергә һәм инде җыр ягыннан, вокал ягыннан дәресләр үткәрелә. Менә шуларны бөтенесен берләштереп, без бер ансамбль, инструменталь вокаль ансамблебез эшли. Ансамбльгә 30-га якын бала йөри. Алар атнасына 2-3 тапкыр шөгыльләнә. Сүз уңайыннан әйтеп үтик, тиздән балалар филармониясе коллективы кастинг уздырачак. Үз сафларына яшь талантларны кабул итәргә әзерләр. Бу хакта кызыксынган кеше мәгълүматны интернет киңлекләрендә эзләп таба ала. Менә берничә еллык вокаль инструменталь ансамбль оешкач, аның бит инде аккомпаниаторы да, гармончысы да булырга тиеш. Әлбәттә, бер генә бала белән, гармончы белән генә түгел, без инде тулы оркестр җыйдык. Монда безнең 3 скрипачка шөгыльләнә, баянчы, гармончы, үзебезнең халык уен коралларында онытмадык, тальянда да уйнаучылар бар, һәм курайда уйнаучылар бар. Менә шулай итеп, вокаль, инструменталь бик матур ансамбль оешты. Барлык мәдәни чараларда катнашып киләбез. Барлык концертларда катнашып киләбез. Балалар бик ошатып йөри, яратып җырлыйлар, яратып уйныйлар, яратып биюгә йөриләр. Әлбәттә, иҗат дөньясына алып керүче мәктәпләр моның белән генә шикләнми. Мисал өчен 149-нчы лицей кысаларында 4-нче сәнгать мәктәбе дә кимен куймый. Иң беренче әти-әниләрнең тәрбиясе бик мөһим. Аннан соң инде менә балалар бакчасында, мәктәпләрдә төрле чаралар аркылы без бик күп чаралар үткәрәбез шушы мәктәптә. Менә шулай тәрбияләйбез инде. Музыка өлкәсендә бигрәк тә менә татар халык уен кораллары аркылы. Монда бит без халык уен коралларынан әйрәнеп, аларны тәрбияләйбез, тәрбия бирәбез, аларны тәртипкә өйрәтәбез, дөрес итеп, дөрес юлда йөрергә өйрәтеп, барысын да тәрбияләйбез. Балаларны яклау көне һәр кем өчен дә истәлекле бәйрәм. Балачак илендә һәрберебез булып алдык. Матур мизгелләрне хәтеребездә яңартырга гына кирәк. Алар бик күп. Әйдәгез әле, һәр вакыт балаларны көтелмәгән шатлыклар белән куандырыйк. Озак еллар хәтердә сакланырлык мизгелләр бүләк итик. Бөтен гомерләрен балалар белән эшләүгә багышлаган һәр кемгә, шулай ук яшь буынга намуслы, кешелекле, гадел булу сыйфатларын сеңдереп үстерүче әти-әниләргә, әби-бабаларга олы рәхмәтебезне җиткерәсебез килә. Сезгә бу катлаулы, әмма ихтирамга һәм хөрмәткә лаек булган балалар тәрбияләү эшендә зур уңышлар, зирәклек һәм күңел киңлеге телибез. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген халыкара балаларны яклау көне. Әлеге көннең максатлары, киләчәк буынны тәрбияләүдәге үзенчәлекләр, сабыйларның ихтыяҗ теләкләре хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне, тенже путмейн. Куда мумелис, истямуки. И туган тел, и матур тел, әткәм һәм кәмнең теле.